артистлары бүгін кеш метроға түшті һәм үзенчәлекле флешмоб оештырды. Олар пассажирлар арасында Зәңгәр шәл спектакленнән Булат җырын башкарды. Шул рәвешле яңа 111 сезон ачылуын хәбәр иттеләр. Флешмоб мизгелләре алдагы видео язмада. Dostlarım sağanıp kaytım, dostlarım yırak illerden, şahtırlar bakır yigitler, dostlarım selam ayttılar. Bulut baytan, bulet alıp baytan, sabah şirin bayan sizden. Мы вас приглашаем на открытие нашего нового 111 сезона. Жырлыйм, рәхәтләндереп жырлыйм әле дидем дә шулай жырлап чыктым. 50 ел бу театрда эшләгәнемә беренче тапкыр нәкъ шундый флешмоб. Мин бик шат. Чөнки мин бүген яшәреп киттем.